әбиге әйтә торган идем, әнинең әнисе, улым, юлга чыккан вакытта иң беренче булып, мөмкинчелегең булса, әнingә тиңә шалтыратып, аларның хәлен белеп, башлап җибәрсәң, көне буена синең бәхет ишекләрең ачык булачак дия торган иде. Бу инде минем Гайша әбием. Шунда сөтне сдавать итәбез, әби аннары почтага керә, авыл халкына гәҗитләрне алып кайтадыр шунда. Иписендә алып кайтадыр инде кибеткә. Арбада, тузанда, шулай әби белән тыкы-тыкы арбада утырып барасың инде. Әби белән йөрүләр шундый истә калды мизгелләр. Туктап анда бер шаклар җыядырык инде без аның белән. Шул теге барыбер менә шул мизгелләрне сагынып куям кай вакыт. Сабира әби инде безнең Казанга күчтеләр. Шулай ук мин анда үстем инде, әби янда үстем. Әбинең бары элекеге зингер машинасы аяк белән байттырып итә торган. Әйләнә аяк белән шунда утырып, әби миңа бирәдер ни җеп, нәрсәдер тукыма, шуның белән нәрсә текергә йөрән, шулай аяк белән итеп, шулай тегәдер мин. Аяк белән әйтәсең дә инде. Әнә кашкайндар Бенгаски огонь алып кайткан иде. Хәзер Гадел Фатабида эшләгәч миңа плакатын бүләк итте инде. Автографлар белән иназга тегәләй. Һәм шуны ишеккә ябыштырып куйган мотор иттереп мин алмазлаган шу Бенгаски белән ишеккә кагылып киткән. Мин ваннан чыксам ишекнең уртасы янып тора мотор иттереп. Әйтәм нишләргә тиз генә су алып, теге әтинең кырнатына савытына су тутырып, ишекне итеп, ишектә кичкенә бер тишек. Янган инде капкара, күрше әбиебез мәрхүм төнәстә кереп, краскаларын биреп, әтигәнен күрмәсен дип, шуны буяп, тиз генә бер сәгать эчендә башка бер рәсем ясап, шунда җавыштырып куйдык. Өйгә кайттылар да әниләр, "Чөтә краскасы килә, нишләргә краскасы килә." Әмәт әни янда 4нче катта мәйтәм буяганнары шуны исе төште бугай ул. Шуннан соң бер 10 ел узгач, ишекләрне алмаштырырга вакыт җиткәч кенә әйттек. Сезнең өчен тырышу нәрсә ул? Кайчан беренче планга гаиләне куеп, алар өчен җан атып, алар өчен көрәшеп, аларны назлап, кочаклап, үбеп, менә җылыңны бирү көрәше ул. Акчасы киләчәк аның аннары Алла бирсә. Минем бер сыйфат бар, анысына мин рәхмәтлемен хатыныма, Айгөлгә. Өйләнүгә кадәр мин ашыгадыр, шапаланадыр, эшләп бетергә тырышадыр. Ләкин аның белән йөри башлагач, өйләнгәч, ул мине өйрәтте беренче планга эшне түгел, ә беренче планга куярга гаиләңне. Күрәсезме, бармакларымны мәйтәм. Менә мәйтәм булса Адилә, булса мәйтәм Камилә, менә сез икәү. Менә бу бармакны кисәм мәйтәм авыртачак. Бу бармакны кисәм мәйтәм авыртачакмы? Авыртачак ди. Менә ике бармак та миңа кирәк. Сездә мәйтәм икегездә миңа мәйтәм бер тигез шушы ике бармак шикелле дип аңлатам. Минем әтинең дусты Хайдар абый Бигишев. Хороводныйда торган вакытта гел безнең урам ягыннан узып китәдер ул. Шунда баз өстендә без җыелышадыр. Мин әбинең алдында утырам, әтинең әнисе. Сабира әби янында утырам, Хайдар абый җырлый. Менә ул мин әзгенә нәрсәләр истә шикелле, скрипкада уйный, скрипачкасы бит инде. Шунда Хайдар абый миңа борылганда, минем башым тоткан. Тотканда, менә бу кеше әле бөтен Россиягә, бөтен дөньяга танылачак дигән. Бу бөтен кешеләрне уздырып җырчы булачак дигән эш итеп әйткән. Минем башым тотып. Әтин шаярып әйткән, Хайдар кая инде, безгә инде авыл кешеләренә булып чыкма, син генә булсаң гына инде дип шаярып итеп калган мизгелләр истә. Әти янына барып яттым да, әтинең куенына кирип шундым да, үзем әти кеше бит инде, барып әти янына шундым да, мәйтәм, әти, әйтәлем, аякларың белән кочакларым мине, мәйтәм, балачактагы шикелле. Ул хатирәләрне мәйтәм, искә төшереп аласым килә минем, мәйтәм. Әти, нишисең инде син ди? Нишләп андый күңелләрен килде әле сиңа ди? Мәйтәм, әкиятләрен сөйләйдем. Мин инде үземчә әтинең моен кырыйларын исним. Мәйтәм, бу исләрне мәйтәм, истә калдырга кирәк, мәйтәм. Чөнки әти китә, аны мәйтәм кайтарып булмый дип, гел менә әти янында әти белән җыклап, әти белән торып, әтине ашатып, эчертеп, ахырына кадәр инде мин булырга тырыштым. Ләкин бер генә үкенечем бар. 9 ноябрьдә юбилей бар иде. Алып барырга киттем юбилейны. 3 сәгать алып барам. Телефонны алдым да, мәйтәм, кая хәлләрен белмим, ишеккә әтинең дип, миңа язу килеп төшә, әтиң китте дип. Всё инде баш киткән. Юлга утырдым да, хисләнеп 350 километрны
бір сулыш белән кайттым да, әтинең кулларын алдым да, әтине үбеп алдым да, әтем әйтәм, киттем һәм чыгып ишек алдына утырдым.